Февральнең 8-ендә Камышлы авылында мәктәп укучылары арасында татар теле буенча олимпиада узды. Бәйгедә Камышлы, Гали, Денис, Иске Ярмәк, Яңа Усман һәм Самарадан яктылык мәктәпләреннән укучылар катнашты. Конкурска 11-нче, 10-нчы, 9-нчы сыйныф укучылары чакырылган иде. 6 мәктәптән 27 укучы татар теле буенча биремнәрне тырышып үтәделәр. 9-нчы сыйныф укучылар арасында 1-нче урынны яктылык мәктәп укучысы Айгөл Нурзиянова алды. 10-нчы сыйныф укучылары арасыннан 1-нче урынга Эльвира Нигъмәтуллина лаек булды. Яктылык мәктәбеннән 11-нче сыйныф укучысы Эльвира Юсупова сыйныфташлары арасында иң алдангысы, ул да яктылык мәктәбеннән. Шул ук көнне татар теле укытучылары арасында ел укытучысы исеменә бәйге узды. Конкурста 6 татар теле укытучылары үзләрен сынап карадылар. Алар барысы да ачык дәресләр бирделәр. Шулар арасында Камышлы мәктәбенең татар теле укытучысы Тамара Фәнзил кызы Хисматова ел укытучысы булып танылды. Иске Ярмәк авылыннан татар теле укытучысы Әлфия Багудинова үткән бәйгегә карата үз фикерләрен әйтеп китте. Асу Наил кызы Әхмәтҗанова балаларны тел дәрьясенә сәяхәткә алып чыгып, аларга туган ягыбызның матурлыгын, кышлыга булган мәхәббәтне, кышкы табигатьнең матурлыгын сүрәтләп, бик матур дәрес бирде. Румия Әгъзәм кызы Әгъзәмовна яктылык мәктәбенең 3-нче сыйныф укытучысы укучыларыбызны Казан шәһәренә театр дөньясына сәяхәткә алып барды. Һәм менә шу гүзәл театр сәнгатенең, сәнгать йортларының матурлыгын күрсәтеп, балаларны театр дөньясы белән таныштырып, сәяхәткә йөртеп кайтты. Денис мәктәбеннән килгән Гөлшат Җәүдәт кызы Минхаирова безнең өчен иң газиз булган, иң якын булган әниләребезне, аларның безнең өчен никадәрле дәрәҗәдә кадерле булуын, балалар өчен изгәләнеп тора торган әниләрнең моңлы бишек көйләрен җырлап, алар турында язылган шигырьләрне укып, әниләрнең бөеклеген, аларның данын балалар алдында тагын бер кат зур югарылыкка күтәрде. Фокснева районының Гали авылыннан килгән Зөлфим Нәзахетдин кызы Асылгәрәева халкыбызның милли гореф-гадәтләрен, аның йолаларын Гомәр Бәшировның туган ягым яшел бишек әсәре аша күрсәтеп, балалар күңелендә үзләренең туган җирләренә булган иң изге мәхәббәт хисләрен тәрбияләп, авылның җирле материалына нигезләнеп, дәресен балалар күңеленә юл ярып бирде. Камышлы районы Камышлы мәктәбенең ана теле укытучысы Тамара Фәнзил кызы Хисматова кеше матурлыгын тышкы матурлык аша түгел, ә кешенең эчке матурлыгы, аның күңел байлыгы, аның күңел дөньясы, аның кешеләргә эшләгән изге эшләре аркылы ачып бирде. Һәм Ренат Харисның кеше качан матур була дигән шигыре аша дәлилләп бирде. Камышлы районы Яңа Усман мәктәбенең ана теле укытучысы Гөлфия Мәрдәгалим кызы Таҗетдинова тагын бер тапкыр ана темасына әйләнеп кайтты. Аның дәресе Әмирхан Еникинең әйтелмәгән васият әсәре буенча Җәннәт аналарның аяк астында дип аталадыр иде. Һәм ул безгә аналарыбызны кадерләргә, аларның сүзләрен ишетергә, әниләрнең күңел байлыгын үзебезгә сеңдереп, аны киләчәктә халкыбыз тормышында дәвам итәргә, гореф-гадәтләребезне сакларга, бигрәк тә әниләрнең күңеленә яра ясамаска, аларның сүзләрен вакытында ишетергә һәм аны үтәргә дигән сүзләр белән дәресен тәмамлады. Җиңүчеләргә бүләкләрне Алия апа Шакурова әзерләгән. Ул гомер буе Туплы авылында татар теле укытучысы булып эшләгән. Бүләкләрне Алия апа исеменнән Ильяс Гомер улы Шакуров тапшырды. Һәм бәйгенең оештыручыларына Әлфия апа Багудинова рәхмәт сүзләрен җиткерде. Илка олимпиадасын оештырган Ильяс Гомер улы Шакуровка һәм аның әнисе исеменнән Алия Бәләүсен кызы Сәләметдиновага biz барлык татар теле укытучылары исеменнән һәм ярышта катнашкан укучылар исеменнән үзебезнең чиксез зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Сезгә исәнлек, гаилә бәхете
телибез. Әнигезгә озак еллар гомер итеп, тагын да озак еллар яшәп, сезнең игелекләрегезне, изгелекләрегезне күреп, безнең рәхмәтләребез белән озын бәхетле сәламәт гомер кичерсен иде дигән теләктә калабыз. Өлкә олимпиадасында җиңүче укучылары Казанда февральнең 18-дә һәм 20-сендә узачак татар теле бәйгесендә катнашачаклар.